күзләргә. Яратканың янәшәңдә булса, күзләрнең дә төсе үзгәрә. Ничек үпкәлимсең сары күзгә, минем өчен якын үз бит ул. Меңнәр арасыннан эзләп табып, сине бүләк иткән күз бит ул. Үпкәләмә әле, үпкәләмә, китте диеп сайрар кошларда. Авырдыр ул аерылып калсаң, кергән чакта салкын кышларга. Ничек үпкәлимсең сары күзгә, минем өчен якын үз бит ул. Меңнәр